Сәмбір Ульяновск татарларының әлегіліктен диндар болуы турында бүгін сөйләп торының керегі де юктыр. Төбәктә Совет чорында да дистәгә якын мәчетнең сакланып калуы һәм бүген дә мәчетләр саны буенча Ульяновск өлкәсе Идел буе федераль округында 3нче урында булуы моның ачык дәлиле. Ә күмәкләшеп ифтар ашлары уздыру әле яңа башлангыч. Бер ифтарда качанда кимдә бер главада калганнар юк. Губернатор үзе дә кушыла, зур областной безгә һәм бөтен районнарда бөтен главалар безнең белән бергәләшеп ифтарларда утырып ашыйбызда, әникәрим дә тыңлыйбызда. Ифтарны кемдер мәчетләрдә, ашханәләрдә, икенчеләре исә зур кафе рестораннарда уздыра. Димитровград шәһәренең Времена года хәләл рестораны ачылган көннән бирле дини бәйрәмнәр, корбан ашлары, никах мәҗлесләре уздыру белән шөгыльләнә. Бүген монда тагын 300 кешелек чираттагы ифтар. Үткән елларда bir gün gene bulaydı, bir kişi gene bıyıklısı günde iki kişi biz Semyan bile Özbekistan iftarını uzdurdık. Şu kadar тоже izciz kişi bile işkemlik bir saatinde birisi işkem bulu. Onları понедельник tagın Melikeski rayonu Müslümanları, biznesmenler тоже asırlar тоже bunda Ульян шәһәренең Идел аръягы районы татар утарындагы йортны узган ел яндырганнар иде. Сүз уңайыннан ут төртүчене таптылар. Мәхәллә рәисе, оста оештыручы Рафаэль Нәҗметдинов һәм эшмәкәрләр тырышлыгы белән 7 айда яңа йорт салып чыктылар. Бүген беренче ифтар да яңа нигездә уза. Өстәлләр янында милли хәрәкәт ветераннары, татар журналистлары да бар. Әлеге татар йортына милли мәгърифәтчелек үзәгенә сыкланып куярлык түгел. Менә шундый bizning milletibizge, dinimizge şunday bülek buldu bu izgi Ramazan ayındanın açılıp iftar meclisleri ülkelere başlavına biz bik de siyinəbiz. Timir yol rayonunun Medine məşitindəki iftarını Müslüman din qardaşlarımız Tatar, Azərbaycan, Tajik, Üzbek, Dağıstan yigitləri bilən birgələb uzdırırğa alınğanlar. Üstəlgə Qaynar Rızıq Üzbeknin Mastarba aşında Tajik yigiti әзерли. Суп основной готовится у нас, когда свадьба, когда вот ребенка рождается, никах, да, когда у нас вот это будет готовиться. Медине мәчете имамы Әбделкәрим хәзрәт ифтар уздырырга халык көн сайын чиратлап язлады. Кеше сорый кайсы акчага шушыны хатлы халык ашатасы сата, шушында безнең списокларыбыз бар. Монда кеше килә дә языла. Бәлки шулай юк та берничә гаилә кушылышып языла. Мәсәлән, әйтик, шушында 3 гаилә кушылды. Исемнәре күренеп тора. Әймен. Шушында да кушылдылар. Шушында да кушылдылар. Кушылышалар да шушы мәҗлесне шулай без үткәрәбез. Һәм дә инде балаларга да кызык булсын өчен, балаларга шушы мороженларны бирәбез. 10 меңгә якын татар яшәүче Чардаклы районында ифтар ашы 2нче ел уза. Милләттәшләребез аңа быел да Бистәнең спорт комплексына җыелган. Абруйлы кунаклар арасында район башлыгы да бар. Ифтар у нас на Чердаклинской земле стал традиционным вот в таком большом, хорошем кругу. В большом помещении мы с вами каждый год встречаемся. Ульяновскдан 260 чакрымда урнашкан 98% татарлар яши торган Иске Кулатка районында узган елларда ифтарлар бар тик мәчетләрдә генә уза иде. Район җитәкчелеге аны быел зурлап район мәдәният йортында уздырырга булган. Залда авыл имамнары, мәдәният, мәгариф хезмәткәрләре һәм хезмәт ветераннары утыра. Безгә Аллаһ Тәгалә мөселман халкына бер-беребезне яклап, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәргә таләп итә. Кулатка халкы берсен-берсе һәр вакытта да ярдәм кулын сузарга әзер. Һәммәбез дә беләбез, безнең балалар специальный военный операцияда. Без сезнең белән бер-беребезгә ярдәм итеп, шул балаларны поддержать итеп торабыз бүгенгә көнгә тикен. Мәҗлескә тирә күрше районнардан да бик күп кунаклар чакырылды. Кулатка безгә Южный Куска главенствует. Дуслык кирәк бергә, во-первых, дуслык, яхшы дустыруга, бер-беребезнең проблемаларны решать, бер-беребезгә булышырга, без тоже аларга ифтарга булыштык Новоспасский район. Ульяновск мөселманнарының иң зур ифтары иртәгә 14 апрельдә шәһәрнең Волга спорт арена спорт комплексында булачак. Губернатор Алексей Русский катнашында узачак әлеге мәҗлескә быел да 4 меңнән артык ураза тотучы килер дип көтелә.